Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Икенче туган көне Кама балалар медицина үзәге табиблары 12 яшьлек кызның гомерен саклап калган. Тукай районының махсус хәрби операцияда катнашучыларга шефлык ярдәме белән 50-нче колонна җибәрелде. Чираттагы җибәрелүгә нәрсәләр әзерләнде? Икенче туган көне ак халатлы фәрештәләр яңадан мөгъҗиза тудырды. Татарстанда Кама балалар медицина үзәге табиблары 12 яшьлек кызны гомерен саклап калган. Әгерҗе районында әнисенә өй янында чәчәк утарга булышканда кызны йылан тешләгән. Безнең тешерү төркеме әлеге гаилә белән аралаша алды. Гадәттәге җәйге көн фаҗигага әйләнә яза. Зыковлар гаиләсе 4 ел элек әгерҗе читендә йорт салган. Ул бәхетсез көнне 12 яшьлек Валерия әнисенә бакча утарга булышкан. Кинәт ул кулында кискен авырту сизә һәм янәшәдә йылан күрә. Я ее увидела и сразу побежала к маме. Я даже почти не почувствовала. А потом? Потом начала опухать и становится больно. Я бегу к тому месту, где змея. И вижу змею, свернувшуюся в клубок. И меня охватывает паника. Я понимаю, что все, я уже не знаю, что делать. Понимаю, что мне нужно спасти дочь. Я бегу в дом за документами, садимся в машину и вижу, что змеи-то уже нет. И мы едем в Агрызскую районную больницу. Әнисе шундук кызның әгерҗе үзәк район хастаханәсенә илтә. Аннан баланы ашыгыч рәвештә Кама балалар медицина үзәгенә юршаулыга китергәннәр. В реанимационном отделении было введено противоядие. Дальше, на следующие сутки, учитывая состояние ребенка, ребенок был переведен уже в отделение. А учитывая то, что девочка была в огороде, в перчатках, и вот эти перчатки, которые у нее были на руке, они спасли ее. Один зуб змеи проколол руку, а второй попал между первым и вторым пальцем. Хәзер кызның сәламәтлегенә берни дә янамый. Табиблар искә төшерә. Йылан чаккан очракта шундук медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать итәргә кирәк. Һич тә үз-үзеңне дәвалау белән шөгыльләнергә ярамый. При укусе змеи первым делом необходимо обеспечить покой, пациента успокоить, потому что когда у нас пациент беспокоится, размахивает руками, распространение яда может происходить быстрее. Надо уложить пациента на ровную поверхность и иммобилизировать укушенную конечность. Необходимо с укушенной конечности сразу снять кольца, браслеты, стесняющую одежду, потому что отек руки может в дальнейшем вызвать ишемию. Валерия үзенең 12 яшьлек туган көнен хастаханә палатасында каршылый. Иң төп бүләге әлеге бәйрәмне каршы алу мөмкинлеге булды. Бүген кыз әнисе белән бергә хастаханәдән чыгарга әзерләнә. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Тукай районынан махсус хәрби операцияда катнашучыларга шефлык ярдәме белән 50-нче колонна җибәрелде. Әлеге кебек үк ярдәм җыюга барысы да кушылды. Мәктәп укучылары, волонтерлар, активистлар, җирле хакимият вәкилләре һәм эшмәкәрләр, исемлектә маскировка челтәрләре, тәмле тукмаш, татлы чәкчәкләр, хуш исле чәйләр, медикаментлар, техника, квадрокоптерлар озатуда безнең тешерү төркемендә булды. Өстәлләрдә хәрби хезмәткәрләргә җибәрелгән азык-төлек продуктлары, Тукай районы яшьләре кыры ашлар һәм җиләк-җимеш, үләннәр өстәп хуш исле чәйләр әзерлиләр. Кайнар су салу җитә һәм тәмле паёк әзер ди активистлар. Яшелчәләр киптерәбез, җиләк-җимешләр киптерәбез, дары үләннәре җыябыз, чәйләр ясап җибәрәбез, махсус фильтрованный пакетикларга, төрле үләннәрдән, дары үләннәреннән файдалы чәйләр ясыйбыз. Шулай ук ипи киптерәбез, тукмаш басабыз балалар белән. Башкалар үз уңышыннан тузланган ризыклар һәм кайнатмалар әзерләгән. Кемдер алгысызлыкка төрле эшлекле пряникләр җибәрә. Составында отланмай, какао, йомырка, он, бал, джем һәм чикләвек. Шундый тәмле пряникларны без төрле чәйләр белән, төрле конфетлар белән упаковать итеп җибәрәбез. Җиләк-җимешләрен алып киләләр, без аларны пешерәбез, ясыйбыз, банкаларга тутырабыз, вакуумировать итеп җибәрәбез солдатларга. Менә надшлимниклар бәйлилебез. Аны менә шушлай иттереп башта бәйләп ленталар куеп инде. Авыл халкы бик булыша аларга менә бал алып киләләр, без ул балдан имбир белән кушып, бал белән имбир җибәрәбез. Шушы вакыт эчендә Тукай районынан 340 тоннадан артык шефлык ярдәме җибәрелгән. Монда инде безнең 50
техника, 14 тоннадан артық окоп свечалары, 4000-ден артық біздің енді үрілген маскировочный сеткалар. Мұны айтасы келе, бұл нендейдер статистика сонлары ғана түгіл. Бұл біздің бірдемдікні көрсетеді. Жиылғаны барлық шефлық ердемі СВО зонасына кетірілген инде. А волонтерлар 51-ші конвойны формалаштыруға кірішті. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Шәһәрдә 13-ші һәм 22-ші мәктәпләрдә азык-төлек блокларын капиталь ремонтлау төгәлләнеп килә. Эшләр Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов инициативасы белән республика программасы буенча алып барыла. Партия десанты кысаларында ремонт барышын төрле дәрәҗәдәге депутатлар да бәяләде. Алар белән бергә безнең төшерү төркеме дә чыкты. Столовая всегда это центр притяжения всей школы. Потому что, когда ты голоден, тебе не хочется ни учиться, ни заниматься каким-то дополнительным. Беренче нокта энтузиастлар бульварында урнашкан 13-ші мәктәп булды. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк. Бу шәһәрнең яңа өлешендә беренче төзүчеләр үз гаиләләре өчен үз куллары белән төзегән беренче мәктәп. Бина 54 ел элек сафка баскан, шушы вакыт эчендә ул бер генә тапкырда яңартылмаган. Капитальный ремонт ждали. У нас здесь оборудование было с 1972 года. У нас была очень аккуратная школа. Мы каждый год делали ремонт. Но вот оборудование мы же его сами не заменим. Огромное спасибо нашим дизайнерам, огромное спасибо той компании, которая произвела ремонт. Оборудование теперь у нас новое. Абсолютно с нуля, абсолютно новое оборудование. Яңа ашхана ак кызгылт сары төстә эшләнгән. Хәзер төзүчеләр биналарны демонтажлауны һәм бизәүне, җылыту, вентиляция һәм су белән тәэмин итү системаларын монтажлауны төгәлләделәр. Шулай ук яңа ишекләр, видео күзәтү системалары һәм башкалар урнаштырыла. Совершенно другое качество пищи, готовки. Условия работы для наших поваров, для тех, кто на кухне, каждый день с утра работает, кормит наших детишек. Ну и потом, посмотрите-ка, это же совершенно по-другому смотрится. Светло, современно. Отношение сразу к школе у детей другое. Будет, понимаете, пространство, модное кафе для учителей, где они смогут не только покушать, выпить чайку, а поговорить о том, как идет учебный процесс. Икенче нокта Кояшлы бульварындагы 22-нче мәктәп. Монда шулай азык-төлек блогына капиталь ремонт ясау төгәлләнеп килә. Полностью обновляется вся мебель. То есть некоторая техника существовала здесь с открытия. России было действительно 50 лет. И благодаря помощи, так скажем, руководства нашей республики, нашего города, нас включили в этот капитальный ремонт. Хәзерге вакытта бизәкләү эшләре төгәлләнгән инде. Моннан тыш төзүчеләрне ремонт вакытында сюрприз көткән. Этой стене уже 50 лет. И недавно реставратор, она связывалась с художником, честно, фамилию не вспомню, ему уже 88 лет, он живет в Казани и до сих пор помнит, что 50 лет вот эту, скажем, инсталляцию он создавал. Ремонт вакытында иске бизәк катламнары астында бер рельеф табылган. Аны сүтмәскә, яңа интерьерның бер өлеше итәргә булганнар. Это же вот как раз дружба людей. Вот в этом году, да, год единства народов Российской Федерации. Вот получается, и 50 лет тому назад люди думали о том, что единство – это есть главное богатство. То есть вот видите, как раз и мостик через 50 лет, как это красиво. 1 сентябрьдән 22-нче мәктәпнең яңартылган ашханәсендә көн сайын 1000-нән артык укучы тукланачак. Социальные программы, они не только не сокращаются, но и развиваются. Посмотрите, выстраивается единая цепочка. Значит, детские садики, строительство, капитальный ремонт, школы, строительство, капитальный ремонт. Следующая программа – наш двор. То есть государство охватывает все слои населения, начиная от роддомы, больницы, от рождения до мест проживания. Яңартылган азык-төлек блокларын ачу уку елы башына планлаштырылган. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Все больше людей выбирают Тенет Вакос Челны. Комфортные семейные кроссоверы от 1 899 000 рублей. Приезжайте за эксклюзивными условиями Вакос Челны. Подробности по телефону 20 37 37.